Зәйдә авыл җирлекләрендә халык җыеннары старт алды. Ул гадәттәгечә район башлыгы Разиф Кәримов катнашында Оксар җирлегеннән башланды. Разиф Кәримов җыенда 2021 елда районның социаль-икътисади үсеш нәтиҗәләре һәм агымдагы елга билгеләнгән бурычлар белән таныштырды. Оксаринским сходом. Җыеннарны Оксардан башлыйбыз. Районда барлыгы 22 җирлек бар. Шәһәр бистәләрендә очрашулар, оешма предприятиеләрдә хисап җыелышлары узачак, диде Разиф Кәримов. Оксар зәйгә якын урнашкан 7 авылны берләштергән зур җирлекләрнең берсе. Җирлектә узган ел республика программалары шулай ук үзара салым акчасына шактый эш башкарылган. Авылда инде безнең Оксар авылында 65 елда төзелгән шушы мин уже әйтеп китәм сходта Разиф Галич заманда безнең инде ул халыкның соравы 65 елда төзелгән 160 миллиметр диаметрлы ул тимер уже безнең тишелеп бетте. Менә шуның белән әгәрдә башласагыз безгә Оксар авылына бик яхшы булыр иде. Җирлекләр эшчәнлеге критерийлар буенча бәяләнә. Оксар җирлеге бу уңайдан 5нче урында. 2021 елның Зәй муниципаль районы авыл җирлекләре башлыклары эшчәнлеге күрсәткечләрен мониторинглау түбәндәге нәтиҗәләрне чыгарырга мөмкинлек бирде. 1нче урында Багряш авыл җирлеге, 2нче урында Бегиш авыл җирлеге, 3нче урында Югары Панаше һәм Югары Шипке авыл җирлекләре. Җыенда район эчке эшләр бүлеге, Роспотребнадзорның Зәй бүлеге, район үзәк дәваханәсе, авыл хуҗалыгы идарәсе, ветеринария хезмәтләре җитәкчеләре чыгыш ясады. Утырыш эшенә район башлыгы йомак ясады. Рәзимә Кашапова, Александр Тимофеев, Зәй хәбәрләре.